Ісі хава, янгыннар саны арта. Чаллы шәһәрендәге фатирда 4 һәм 6 яшьлек бала яны бүлгән. Шәхси йортларны һәм урманнарны ничек сакларга? Турыдан-тур эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, каршыгызда темалар бар. Әгәр дә алда яңгыраган фикер белән килешмәсә икән, кызыл темәгә басасыз, килешсәгез зәңгәр һәм ак нейтралитет билгесе. Өсте көннәрдә ел саен бер үк бәла дип әйтегендә, бер үк баш авыртуы, шатафәнде менә ни сәбәпле хәзер янгыннар саны арта бара икән? Сіз дұрыс айтып кеттіңіз, бүгінгі күнде шушы табиғи шартлары өзгәру арқасында әйтик іссілік келу, татарша айтканда енді шіллә келді деп әйтәләр, әлік әбилер шо айтып әйтәләр енді. Пожарлар артты Татарстан Республикасында һәм Казанда шулай арттылар. Бұл пожар өзіңіз білесіз, пожардан да хәтер әйбері юк дөньяда. Қарак кірсе бір әйберіңнен ашып китә, пожар кірсе ғымырыңында алып китә, бұлған йортыңында алып китә. Пожарлар күбәйділер ең біріншіден кішінің уайымсызлығы арқасында, ең бірінші фактор. Икенчеден хәзіргі күнде енді әйтіп кетесі келеді, тағы бір фактор бар, ол біздің электршілтерлері. Чөнки хәзер безнең күп кенә иләр бит инде кондиционерлар белән оборудование кулланыла җиһазларына. Шуңа күрә ул бит инде кондиционер, ул да электроэнергиясе ашый. Ул да нәкъ шул холодильник. Санап карасаң, бөтен нәрсәсенә нәкъ шул холодильник. Только салкын һава. Ничә процент туры килә икән? Куркынычмы? Инсаф бар безнең, нәкъ менә әлеге мәсьәлә буенча электр җиһазларын бүген дөрес кулланалармы? Йортларда булсынмы, анда шәхси хуҗалыкларда булсынмы? Янгыннар сәбәпләре дигәндә без нәкъ менә шушы электр җайланмалары сәбәпле чыккан дигән яңалыкларга юлыгабыз. Менә сез ничек саныйсыз? Нәрсә сәбәпле чыга икән алар? Менә соңгы арада үзегез күреп торасыз. Электроприборлар, төрле җиһазлар күп сатыла кибетләрдә. Күп кеше чәйникләрендә хәзер газда кайнатмый электр чәйникләр алып кайында авылларда да. Күп кеше чыбыкларга әһәмият бермәй. Ул кибеттән алып кайтадан, тоташтыра булды дип уйлыйм. Алай гына түгел, шуңа күрә стиральный машина, шуның кебек әйберләр алалар икән. Иң баштан идәге чыбыкларны тикшереп карап чыгара кирәк. Аннан соң гына тоташтырырга була электр челтәрләрне. Һәм белгечләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Менә нәрсә әйтәсем килә, ул бит менә чыбыклар дисез. Элек безнең бәләкәй чакта электрик авылда идән өйгә кереп чыбыкларын тикшерәдер. Тузган икән алыштыртырадыр. Андай бер бетте бит ул хәзер бер кешегә дә бер әйбер дә кирәкми. Безнең бөтен проблема шуннандыр инде ул. Төп сәбәп уйымсызлык дип әйттеләр. Нәкъ менә шушы балаларның үлеменә дә уйымсызлык китерәдер мөгаен. Шуннан да җитди карамыйлар, әйдә ярар дип әйтәләр. Без шәһәр инде дә чыбыкны бит инде ипотекага бирелгән квартирага кирдек. Шул чыбыклар 10 ел буе без бит инде белмибез дә. Безгә аны бер кеше дә тикшерми дә. Менә бәлки менә шушы яктан электрикларны яңадан кайтарырга дип әйтимме, или бер инде хезмәт күрсәтеп, идарәче оешмада шундый бер белгеч булып килеп тикшереп, газын тикшереп китәр бит. Шуның шикелле бәлки менә шул җитми торганда. Кешеләр үзләренә еш мөрәҗәгать итә микән? Әфәнде, ничек уйлыйсыз? Монда һәркем үзе җаваплы бит инде. Үзенең куркынычсызлыгы өчен беренче чиратта кемнәндер тикшерер микән, ул килер микән дип курку түгел. Нәкъ менә тиешле шартларда тудырып, инде куркынычсызлыкны тәкъмин итү кирәктер. Менә авыл җирлекләрендә бу проблема шулай актуаль. Соңгы арада авылда йортлар яна дигән мәгълүмат көн сайын диярлек чыгып тора. Менә ни сәбәпле чыга икән алар? Монда инде безнең елга бер тапкыр инде без янгын сөндерүдән электрик, шулай газ службасыннан комиссия төзеп, авылда һәрбер өйгә кереп, аңлату эшләре алып барабыз инде, профилактик чаралар аңлатабыз. Шулай инде квартал сайын инде күп балалы семьяларга әйләнеп чыгабыз инде. Шундай үзебезнең нәрсә эшләргә, нитәргә бөтен инде аңлатабыз. Аннары авылларда бит инде ул, мин хәтерлим, элек янгын вакытында менә һәр өйдә кемдә нәрсә бар икән дигән тамгалар да тора иде. Кайбер авылларда бар иде, кайберләрендә юк. Кемдә чиләк, кемдә балта, кемдә баскыч. Хәзер ничектер ул күренешне бетерделәр. Менә шул янгын чыккан очракта кем кая барырга, кемдә нәрсә бар икәнен белми дә. Авыл халкы бит инде бердәм ул яктан. Алар һәркем ярдәм итәргә тели, ләкин ничек ярдәм итәргә белмәгәч. Менә бәлки бу традицияны яңартыргадыр. Авылларда суда юк бит. Янгын суда юк, каян алырга икәнен дә. Ул кешеләр оешып биткәнче инде янгын бөтен өйне, бөтен йортларны яндырып бетерергә мөмкин. Без хәзерге вакытта инде үзебезнең җирлектә инде күбрәк
пожар гидрантлары куябыз инде, урам сайын инде куярга тырышабыз. Без аны инде үзара салым белән күбрәк эшлибез. Бар инде безнең шулай юк инде коммерсантлар үзләре куйдыра торган ярдәм итеп инде андыйлар да бар. Шундай чыраклар. Һәркем үз җаваплылыгына алырга тиештер инде монда. Менә кемдәдер гидрант кына куеп кына коткарып булмый. Кеше үзенең кыйммәтле вниманиесен бирмәсә аңа, ихтирамын бирмәсә, менә бүгенге көндә исселек китте. Исселек киткәч син торасың үзенең частный йортта әйтик. Үзе йортың белән торасың. Үз йортың белән торасың икән, синең үй яныңда элеклектән Советлар заманыннан бирле үй янында 200 литрлы бочка белән су куярга кушалар иде. Ул су тора иде. Су бетә башлаган. Стильләр иде. Обязательно утырая. Чөнки ул вакытта да кайсы вакытта шул 200 литрлы бочка су синең өеңне саклап кала иде. Я мунчаны салып кала. Хәзер бит бүгенге көндә бит строительство безнең алга бара. Частный йортны без шулай салабыз. Мунчаны прямо ишенә кертәбез. Бу дөрес түгел. Ну дөрес түгел бит инде. Элеклектән сез уйлап карагыз. Без хәзер рәхәт кирәк. Хәзер ничек? Мунчага кердең, җуынып чыктың, киенмичә, нитмичә сразу игә кирип постельгә шалт сикереп ятарга. Менә рәхәт без шулай дип уйлыйбыз. Бер караганда шушы мунча аркасында күп генә йортлар янды инде. Менә аның шулай статистикасы алып барыла микән? Чөнки аның статистикасы алып барыла. Мунча бу өйдә булган сәбәпле янгыннар чыккан очраклар күпме алар гомумән? Күп, бик күп алар. Алар иң беренчедән арта башлыйлар безнең күбрәк кышка таба. Чөнки бит инде без җәйкене мунча жаккан вакытта аны күп итеп жакмыйбыз, кат итеп жакмыйбыз. Урамда да эссе, мунчада да эссе дигәндәй. Без күбрәк жага башлыйбыз кышка таба. Температураны безгә кирәк. Кылак бөгәрләрен килгәнче, шуннан соң безгә рәхәт була. Ну, кайсы вакытта әтәч чыгып китә. Менә анысы иң куркынычыдыр. Урман мәсьәләсе актуальләшә, нәкъ менә җәйге чорга күчү белән инде ил буйлап дип әйтик, инде безнең урманнар шактый күп. Айдар әфәнде, менә монда ничегрәк сакланырга дип әйтик. Йортлар аңлашыла, урманны саклау, монда бит инде шул ук кеше ваемсызлыгы сәбәпле яна күп очракта урманнар. Кемдер анда учагын сүндермичә китә, кемдер анда мәсәлән шул саклык чаралары күрми. Менә нәрсә эшләргә бу очракта? Безнең урманда булган янгыннарның 90% кеше сәбәбе. Антропогенный фактор дип барабыз инде. Калган 10% гына моның кала безнең табигый факторларга. Бу урман янгыннары безнең урманның уртасында бер кашанда яңгыр янып китми. Шул ук көтү җирләреннән, көтүчеләрдән калган янган, сүндә бетмәгән учактан калган ут янып керә. Без уттан китә инде. Ашыклыктан, басу җирләреннән янганнар урманга кирип китә. Шуның өчен без урман территорияларын шикләгән җирләрдә барьерлар ясыйбыз, минерализованный полосалар. Һәр җирнең хуҗасы урманнан үзен аерып куярга тиеш. Определенный полоса белән мин полосалар ясап. Без аны урманның ылыслы участокларында дип әйтгәндә, алар безнең күбрәк подвержены янгын куркынычлыкларына шуларны таләп итәбез. Авыл советлары белән бергә эшлибез инде, аларга информационный хатлар язып, аннары ел башында безнең һәр муниципаль районда киңәшмәләр, безнең министрыбыз йөреп, барып, авыл җыеннары була бит инде безнең ел башында. Шул җыеннарда ничек янгын куркынычсызлык кагыйдәләрен сакларга, нинди тәртиптә алып барырга эш дигән өлкәләрдә бара инде. Һәм янгын куркынычлыгы категорияләре бар бит. Менә быел янгын булу ихтималы зурмы? Безнең менә ел башында фаразлар туры килә. Ул безнең авиале сахраның фаразларына караганда июль ахыры, август басында 4-5 класс пожарная опасность дип әйтәбез инде була иде. Бүгенге көндә менә бу вакыт безнең туды. Biz менә 8 июльдән 21 көн дәвамында халыкка кирүне шикләдек һәм транспорт белән кирүне гомумән тыйдык. Кабинет министрлыгында карар кабул ителде. Беренчесе булды моның, икенчесе безнең 8 августтан кабул ителде. Көннәр саклана, урманнарга күчмәсен иде. Без турыдан туры федаш дибез. Нияз әфәнде, менә әгәр дә без балалар сәламәтлеге дибез икән, инде менә күп очракта яңалыкларда шул балалар зыян күрү турында сүз бара. Сезгә еш мөрәҗәгать итәләрме? Менә шул ук янгында зыян күрүчеләр балаларын иш китерәләрме? Һәм шулай ук нәрсәләр эшләргә була беренче чиратта менә киңәш формасында әйтик әле тамашачыларга да. Комбусиология профиле буенча 2 елга 200 бала уза. Пишу сәбәпле 200 бала уза. Шул 200 баланың 2,5% янгыннан зыян күрә.
янгыннан зыян күргәннең шул үзенчәлеге бар. Тән ул үзегенә җәрәхәтләнеп калмый, организмда һәрбер орган һәм системалар бер-берсе белән тирән бәйләнештә. Шул рәвешле бөтен орган һәм система зыян күрә. Пешу белән, ачык ялкын белән пешеп җәрәхәтләнеп килгән балаларның хәлләре бик авыр була. Бигрәк тәген сулыш юлына төтен һәм зарарлы матдәләр белән алар тәэсир иткән булсалар, хәлләре бик авыр була. Һәм ул балалар гадәттәгечә реанимация бүлеге аша узалар. Инде ашыгыч ярдәм, беренче ярдәмгә килгәндә, безнең битне әйтәбез, антидот дип, антидот, эссене суытырга кирәк. Любой пешкән, җәрәхәт алган урынны иң беренче суытырга кирәк. Иң куласындагы әйбер ул су булып чыга инде. Суык су белән суытырга кирәк. Хәзер шулай аптечкаларда бар буз элементлары. Буз элементларында кулланып була. Суытканнан соң шул ул инде җыен эш бергә эшләнде. Авыртуны баса торган, дарулар кулланырга кирәк. Ул аптечкада нинди дару бар? Балаларга килгәндә ул нурофен, парацетамол шикелле дарулар, куласында булган дарулар. Зурларга килгәндә шул парацетамол авыртуны басырга бик әйбәт ярдәм итә. Һәм аптечкада һичшиксез ашыгыч ярдәм машинаны чакыртырга кирәктер. Менә янгыннардан сакланып буламы гомумән? Һәм һәр кеше моның өчен нәрсә эшләргә тиеш? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы. Без бүген турыдан-тур эфирдә эшлибез һәм янгын темасы соңгы арада бик актуаль. Эссе көннәр тора, һаман яңгырлар юк диярлек. Алдан кисәтеп буламы? Шат әфәнде, менә бу янгыннарны дип әйтик инде. Без әйтәбез, янгыннар була һәм алардан соң сөйләшергә гадәтләнгән. Менә анда фәлән йорт янында да кемнәрдер зыян күрде дип. Аңа кадәр менә системалы нинди эш алып барыла, нәкъ менә әлеге хәлләр булмасын өчен. Монда ничектер профилактик чаралар ярдәмендә генә сез әйткән кешенең ваемсызлыгын бетереп буламы икән, юкмы? Кешенең ваемсызлыгын аны җиңеп булмагандыр инде. Безгә кадәр аны җиңмәгәннәр, без җиңәргә тырышабыз инде аны. Була кешегә аңлатырга кирәк, чөнки бүгенге көндә безнең профилактик группалар бар. Безнең бу профилактик группалар безнең пожарный охраналар сотрудниклары йөри. Чөнки безнең поселоклар бар, әйтик Кировский районында да, Московский районында да поселоклар буенча безнең отработка дип атала инде ул. Малайлар шул вакытта чыгып поселокларны әйләнеп чыгалар. Бары карап чыгалар, кайда ничек нәрсә бара, һәм аларга листовкалар тараталар, аңлаталар ничек нәрсә кулланырга. Иң беренчедән инде безнең кешенең игътибар булуы кирәк. Раз. Икенчедән әйтеп китәсем килә электр чыбыгы буенча. Электр чыбыгы гына түгел. Без күп кенә әйберләрне сатып алабыз да, тоташтырабыз шул ук чыбыкка. Безнең чыбыкның бар хәзерге бүгенге көндә электр шелтерләренә бар күп кенә защита системалары. Устройство защитного отключения дип атала, УЗО дип атала. Күп кенә электриклар аны беләләр. DIF автомат дип атала, дифференциальный автомат. Ул бик әйбәт әйберләр. Бүгенге көндә если сезнең утечка бара, я берәҗә чыбыгыз кыза икән, сезнең бөтен игездә утыгыз сүнә. Сезнең пожар чыкмый. Аңа барып җитми. Икенчедән инде хәзерге бүгенге көндә без Татарстан Республикасының программасы буенча күп кенә йортларга, хәзер әйтик күп балалы семьяларга, гаиләләргә, берүзе яшәгән кешеләргә, карт кеше, олы кешеләргә бүгенге көндә бесплат, түләүсез извещательләр куйдырабыз. Үзебез җегетләр, үзебезнең пожарный охранада эшләүче җегетләр куеп йөриләр. Менә ул сез әйткән системаны ничә процент кеше куя икән үзенә, түләүле система дип әйтик инде? Түләүсез системанымы? Әйе. Түләүсез системаны аны бөтен кеше кул шауып шатланып алалар. Каршылалар безне, без куйган вакытта. Куялармы һәм кулланалармы икән? Кулланалар. Инсафында менә шуннан да килешәсезме? Кеше үзенең менә бу куркынычсызлыгына, сәламәтлегенә җаваплы карыймы бүген? Автоматик рәвештә менә сүндерелә торган замана бит инде бер урында тормый, заманча технологияләрне кулланырга була. Кем каядыр бәлки акча күбрәк түләргә кирәктер, каядыр әзрәк. Бер генә әйтеп китим, гафу ит. Бүгенге көндә без менә әйтик 2 ел элек куелган шушы извещательләргә алмаштырып чыктык батареяларын. Безнең аларның списоклар бар, у кешеләрнең кем куйган, безнең фамилиялар, адреслар бар, без аларга элементлар алмаштырып чыктык. Менә еш кулланалар микән булар белән? Һәм ничектер минем ишеткән дә бар дигәндәй, тавышлары чыгу сәбәпле кемнәрдер бөтенләй алып ташлый. Безгә бу комачаулы, нәрсәгә кирәк ул, шул ук батареялары утырганда тавышлар артык калса. Менә шушы ук битарафлык дип әйтик инде, ни дәрәҗәдә тәэсир итә ул? Сез электрика өлкәсендәсез. Әйе. Һәм еш кулланалармы менә мондай? Битарафлыктан бигрәк ул кайбер кеше белмәскә дә мөмкин. Бөтен кеше дә аңлап бетерә алмый. Электр
жайлы гына фән түгел ул. Бөтен шаңла бетермәскә мөмкин. Шулай да менә әңгәмәдәш әйтеп киткән кебек, яңа төрле автоматлар, узалар, диф автоматлар. Аларны еш куялармы соң менә? Аларны куяр өчен инде уже иде чыбыкларны полностью алыштыра кирәк. Чөнки элек теге ике генә чыбыклы инде иде хәтерләсәгез, ике генә җыллы чыбыклар иде. Бүген көндә инде уже 3 җылга күчелде. Заземление дигән әйбер булды инде. Бу бит өстәмә чыгымнар дигән сүз. Аны бит әле карап та торырга кирәк тору куйдың да киттем. Өстәмә чыгымнар. Бер әйтеп китәсем килә, гафу итегез. Бүген көндә яңа салынган йортлар буенча требования строительные нормы и правила буенча, свод правил буенча яңа йортлар, менә хәзерге квартиралар, ипотечный квартиралар сдаваться ителә. Алар бөтенесе дә оборудованы устройство защитного отключения белән. Уже потому что ул уже куелган, потому что ул уже кергән правила устройства электроустановок буенча. Янгыннар авылларда чыга бит, авылда аларны куймыйлар да, аларны авылда аларны чөнки куймыйлар, дөрес әйтәсез. Авылда ничек әби белән бабай кертеп калдырган электр чыбыгын, шул электр чыбыгына бөтенесе иленә. Шуңа күрә бүген көндә ул электр чыбыгына әз генә дә булса акчаны чыгарырга мөмкин. Чөнки син ул акчаны чыгарсаң, әз генә дә булса, күпме булса, синең йортың кала. Йортың кала, ләкин яңалыклар башка турында сөйлибезгә. Айдар әфәнде, әле бит иминиятләштерү дигән төшенчә дә бар. Йортлар яна, аннары инде менә зыян күрүчеләр дип әйтик, бу очракта йортым янды менә ярдәм итәргә кирәк дигән яңалыклар чыга. Менә иминиятләштерүгә ничек карыйлар? Кыйммәт мул бүген. Халык гомумән иминиятләштерәме үз йортын, кесәсеннән киләме ул халыкның үзенең йортына менә шулай акча кертү дигән кебек. Ул чиракта инде безнең халык белән тоже сөйләшү алып барыла, халык инде иминиятләштерелә, иләрне инде йортларны. Күп кешеме менә әгәр дә сез җитәкчелек иткән җирлектә инде 98-99% инде. Шулай ук моны иминиятләштерә һәр. Димәк, һәр кеше уйлый үзенең куркынычсызлыгы турында, әле сезнең бик начар күрсәтү. Чынлыкта ничек генә? Уйлый, әмма уланы иң арзан суммасын сайлап иминиятләштерә. Ул бит ел узада китә, бик тиз килеп җитә. Инде кешегә акчасын ул вакытта бирү кызганычрак, әмма менә янып киткәч инде күп акча үмит итәләр. Әле бит компания компанияларның барысы дагы сиңа түләргә тормый, алар аның бер сәбәбен таба, моның сәбәпле сезгә тими бу дип әйтә, чыккан сәбәпнең башка төрле уйларын табып, кеше барыбер теләгән суммасын ала алмый. Алган очракта да ул аңа ис ала алмый. Менә мин монда журналист булып килгән икән, инде мин инде күбрәк менә шушы янгында янган гаиләләрнең язмышларын язам, мин аларга акча җыярга ярдәм итәм. Менә шул вакытта да алар һәр вакыт мин шалтыраткач та иминиятләштермәгән идек шул инде дип әйтеп куялар. Менә шуңа күрә бу яктан безнең Татарстан халкы бик бердәм һәм бик рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә аларга. Бездә менә шундый хәлләр барлыкка килә икән, мин авырулар белән чагыштырып карыйм, авыруларга караганда да янган кешенең хәленә керүче бар һәм аларга ярдәм итәләр, акчалар салалар һәм җирлектә дә. Район хакимияте башлыклары да янган кешене читтә калдырмый. Уларга ниндидер суммада акча биреп, кайбер районнар бар, урамнары белән булышып йорт салып чыгалар. Әле авылларда бирек тә саклангандыр әле күренеш. Аннары легрәк шулык кизү торулар бар иде. Хәзер ничегрәк Айдар әфәнде, карыйлармы, кемдер чиратлашып дип авылда көтүдәге кебек? Бүген бер йорт, иртәгә икенче йорт төнлә йөреп, хәзер бит инде шул төркемнәрдә инде смартфоннар аша да әлеге хәлне ничектер таратып, шунда ук мәгълүматны җиткерергә мөмкин. Менә андый күренеш бармы бүген? Без бүген көндә инде шул элеккеге ниде кайтару турында инде сөйләшү алып барабыз авыл халкы белән инде. Шулай инде безнең җирлектә инде үзебезнең янгын, ирекле янгын сөндерү бригадасы бар дип әйтим инде. Анда безнең ЗИЛ машинасы инде, янгын сөндерү машинасы, шулай ГАЗ-66 машинасы бар инде, һәм шулай ук инде безнең хуҗалык дип әйтим инде, колхоз нинде инде уже дежурный ниләр куелган инде, андай мондай теге. Димәк, сез андый чыракларга инде алдан ук әзерләп хәстәрләнәсез. Ләкин билгеләп куйган. Бүген көндә күп кенә авыл җирләрендә инде менә мин беләм, үзем беләм, Арча районында, Балташ районында, Күкмара районында эшмәкәрләр. Әйтик, җегетләр инде. Күп кенә үз йортлары янында куялар цистерна. Шул цистерна су белән тора. Менә шушы исселек вакытында, исселек җәй башлангач инде май айларыннан ул су белән тора, чөнки ул әзер. Әйтик, нинди кемдә нинди техника бар, хәзер бит инде күп кенә кеше трактор бар, зур тракторлар бар. Шул трактордан тагып китеп су бирә башлыйлар уже.
Шундый чираклар да бар. Алар булса яхшырак булыр иде, урманнар темасына әгәр дә әйләнеп кайтсак, кешеләр үзләрен ничек тота хәзер урманнарда? Кагыйдәләрне үтиләрме? Җәза каралганмы аларга? Куркалармы алар шул административ штрафлардан? Безнең 8 июньнән битәр административ штрафлардан артып та киттеләр алар. Халык урманга кергәндә бер кат уйлап, үзенең артыннан җыештырып китү якларын карый инде. Безнең бит шул кешегә ял итер өчен ясалган, корылган урыннар бар. Юл кырыйларында күбрәк шул җирләрдә ял итәргә тырышалар. Аннары без менә бу кизү торулар, патрулированиелар була. Патрулирование вакытында класс пожарной опасности беренче, икенче булганда инде бик югары булмаганда бары халык ял көннәре урманга чыга, ял итә, шашлыгын кыздыра дип әйтик. Анда кешенең янында күреге, суы, бутылкасы белән каралган инде. Алар аны ул тәртипләрне сакларга тырышалар һәм шүпләрен җыйстырып китәләр күбесенчә. Менә бу пыялалар калса да бит инде бутылкалар безне фокусироваться итеп, кояш ярдәмендә янгыннар чыгу куркынычлыгы бар инде. Аннары кеше үзе очрашмаса, бәлки уйлап та бетермәскә мөмкиндер. Иң яхшы мисал дип әйтик инде бу очракта яхшы курсырнаклар эчендә ул зыян күрү. Менә күпме очраклар һәм ниндирәк куркыныч нәтиҗәләре булган шул хакта әйтсәгез иде тамашачыларга да. Нәрсә булырга мөмкин? Бигрәк тә балалар мисалында, анда бит инде пешүләр дә була, инде шул төтен исеннән дә үлүчеләр күп. Менә ниндирәк куркыныч зыяны булырга мөмкин әлеге афәтләрнең? Куркыныч зыян зур майданлы пешу җәрәхәте. Пешу җәрәхәте алдан әйтеп киткәнебезчә, әгәр дә сулыш юлларына төтен суы баглы матдәләр сулап ансыдагын өстәлсә, ул тагыдагын балаларның хәлен, зыян күрүчеләрнең хәлен авырайта. Аннан соң пешу әйткәнебезчә инде иң куркынычларыннан берсе ул үлем чираклары. Үлем чираклары бик авыр тән җәрәхәтләре алган чиракта инде. Тән җәрәхәте алып тагын дәваланып та исән калган чиракта ул пешүнең последствиялары инвалидностька китереп чыгаралар инде. Шул ук тән җәрәхәтләре булган җирдә рубцовый үзгәрешләр, шундый баланың хәле инвалид булып калу куркынычы дагын бар. Гөлгенә, җәмәгатьтә хәл үзгәрәме гомумән? Ничектер элекке еллар белән чагыштырганда алга китеш бармы? Кешенең аңына нәрсә тәэсир итә? Әллә ул ваемсыз булган кешеләр барыбер киләчәктә ваемсыз булачакмы? Менә бу янгыннар мәсьәләсендә инде. Менә тагын өстәп әйтәсем килгән, балалар мисалына килгәндә, менә шу ахыргы вакытта булган хәлләрдән соң шундый уйга килдем. Әти-әниләр балалар белән күбрәк сөйләшергә кирәк икән. Янгын чыкса нишләргә кирәк? Кошалар бит инде, менә кошмаска, урамга таба чыгаргамы, ярдәм сораргамы, менә шуларны өйрәтергә һәм балаларга кирәк икән дигән уйга килдем. Булай килгәндә менә ул авызы пешмичә өреп капмыйсың дигән әйбер, кеше үзе шушы әйберне күрмәсә, ул аңа сакчыл карамый. Нәрсәлеген алсак та, бата башлауны уйласак та, яна башлауны уйласак та, кеше бит инде безнең хәл алмас, бөтен кеше интернетта утыра, социаль челтәрдә утыра, ул баласының ашаган, ашамаган да белми, ул телефонга кирип киткән кешеләр, алар яна башласа да, теге ягы яна башласа да белмәскә мөмкин. Хәзер ул куркынычы да бар шулай. Менә шул ягы да бар. Шуңа күрә инде монда Алла сакласын дип кенә әйтәсе килә, менә күрәчәк булмасын кешеләрнең. Бер тапкыр янган кешеләр тагын 10 елдан янган гадәтләр дә бар бит әле. Шуңа күрә никадәр сак кына кыланырга тырышсак та ул барып чыкмый. Куркынычсызлыгы зур бик. Нәтиҗә ясап әйтсәк, безнең тапшыру ахырына якынлаша. Шатафанда, менә җәйге янгыннардан саклануда нәрсә тая ноктасы булып тора икән? Иң беренче халыкның игътибары, аннан соң дөрес, салкын уй белән уйлавы. Урыс әйтмешле, авось пронесет бармый, кайсы вакытта эшләмәй. Иң беренчедән нәрсә әйтеп әйтәсем килә? Дөрес әйттегез. Балаларга игътибар күбрәк кирәк. Балаларга аңлатыгыз, потому что балаларга бу көндә бик тә кызык, ничек җана ул, ничек эшли ул. Хәзер без иң күп кенә әйтик китик шашлык пешерәбез. Шушы иссә вакытта, җәһәт вакытта кулланабыз рожик дигән әйбер. Аның белән бик игътибар булыгыз. Ул кайсы вакытта җанып китә китми. Аннан соң килеп сибеп китәр. Яңадан гып итеп утка бады, кешенең бите пешә. Һәм ул түгел сәбәпләр күп, кызганычка янгыннар, иң мөһиме, кешенең гомерләрен алып китә. Менә шунысы аеруча кызганыч. Шуңа күрә куркынычсызлык кагыйдәләренә битараф булмасак дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә ясын.